Здравствуйте! На сегодняшнем уроке башкирского языка мы разберем данное упражнение. Итак, укыйк хюляшейк. Укыйк. Давайте прочитаем. Хюляшейк. Давайте поговорим. Шүгүлдер. Хобби. Хәзерге тормыш авыр. Хәзер сейчас. Хәзерге нынешнее. Тормыш жизнь. Авыр тяжелая. Өйдә, эштә бик күп проблемалар осрай. Өйдә, дома, эштә, на работе, бик, очень, күп, много, проблемалар, проблемы, осрай, встречаются. Көндәр бер төрле мәшәкатьтәр менән үтә. Көн, день, көндәр, дни, бер төрле это одинаковый, бер төрле один, төр это вид, одинаковый. Мәшәкатьтәр, мәшәкать хлопоты, менән үтә. Дни проходят с одинаковыми хлопотами. Үтә проходит. Һәр көн өйдән эшкә, эштән өйгә йөгерәбез. Һәр, каждый, көн, день. Өйдән эшкә. Өйдән откуда? Из дома. Эшкә. Куда? На работу. Эштән откуда? С работы. Өйгә. Куда? Домой. Йөгерергә, бегать, йөгерәбез, бежим. Өйдән эшкә, эштән өйгә йөгерәбез. Әмма күңелле яшәргә була. Но можно, да, була, весело жить. Мин врачмын. Я врач. Һәр көн иртән дауаханага барам. Каждый день, здесь утром, то есть каждое утро иду, барам, в больницу. Дауаханага. Куда? В больницу. Ауырыуҙар, операциялар, отчеттар. Ауырыу, болезнь, ауырыуҙар, болезни, операции, отчеты. Көн буе эшләйем, арыйым. Көн буе в течение всего дня, то есть работаю, устаю. Арырга это уставать. Арыйым, устаю. Целый день работаю, устаю. Әммә ял итергә, көз тупларга яраткан шөгылем ярдәм итә. Но ял отдых, ял итергә, отдыхать, көз это сила, тупларга это собирать, собираться силами, яраткан шөгылем ярдәм итә, ярдәм итергә это помогать. Помогает любимое яраткан шөгылем, хобби, занятие. Минең шөгылем фото төшерү. Мое хобби снимать фотографии. Фото төшерүгә, снимать фотографии. Кешеләрҙе, тәбиғәт күренештәрен, төрле вакыйгаларҙы фотога төшерәм. Людей, природные явления, төрле различные события төшерәм, фотога төшерәм, снимаю на фото. Минеңсә яраткан шөгыль кешегә позитив энергия бирә. Көндәр күңелле үтә. Минеңсә, по-моему, любимое занятие бирергә это давать, дает энергию позитивную человеку. По-моему, любимое занятие дает человеку позитивную энергию. Көндәр күңелле үтә. Көндәр, дни проходят весело. Шөгыль табыу авыр түгел. Һүрәт төшерү, коллекция туплау, музыка менән шөгыльләнү. Табырга находить. Найти хобби не сложно. Түгел это не, ауыр сложно, не сложно. Рисовать картины, собирать коллекции, увлекаться музыкой. Актив шөгыльләр. Спорт, бейеү, сәяхәт итеү һәм башкалар. Активные хобби, спорт,
танцы, путешествия и остальное. Минең бер врач дусым альпинист. Один мой друг врач-альпинист. Буш вакыттарын тауларда үткәрә. Буш свободный вакыт время. Свободное время проводит в горах. Гора, таулар в горах. Икенчесе дусым кроссворд чишергә ярата. Чишергә вообще снимать. В данном случае кроссворд чишергә это разгадывать кроссворды. Икенчесе другой мой друг любит разгадывать кроссворды. Һеҙҙең дә шундай бер шөғөлөгөҙ бармы? Есть ли у вас такое хобби? Һеҙҙең, у вас шундай такое шөғөл хобби бармы? Есть ли?